Рәфинә минем өчен бик кадерле, һәм мин горурланып әйтәм үземне шул яктан икәнемне. Барыбыз да белә сезнең тормыш иптәшегез Рәхимә Гамиловна да күренекле җырчы. Алдан кычкырган күкенең башы авырта дисәләр дә, Рәзил, сер булмаса әйт әле, нинди планнар корып яшисез сез? Без гел иҗатта, чөнки икебез дә иҗат кешесе, Рәфинә җырлый, мин баянда уйныйм. Рәфинә җырчы булгач, хәзер мин дә җырлый башладым. Элек тә җырлый, җырлаган булсам да, телевидениедә алай күп җырлап йөрмим. Хәзер безнең иҗат тандемыбыз барлыкка килде, гаилә дуэтларыбыз барлыкка килә башлады. Киләчәктә, Алла бирсә, безнең ниятләребез үзебезнең концертлар белән гастрольләргә чыгып йөрергә, туган якларга кайтырга, әлбәттә, шундый хыяллар белән. Амин, шулай булсын, без сине һәрчак көтеп калабыз. Бүген дә синең җырларыңны ишетеп, бер куанырбыз әле дигән өметтәбез. Уңышлар сезгә. Рәхмәт, сезгә дә уңышлар.